Петрушка балет өйрәтәчебен белән волейбол уйныйлар. Тинчурин сәхнәсендә премьера Чиполлино маҗараларын бүгін яшь тамашачыга тәкъдим иттеләр. Италия әкиятчесе Джанни Родариның «Суган малай» маҗаралары турындагы танылган әсәрен татарча куялар. Артистларга инглизчәдә сөйләшергә туры килә. Премьера һәм артистларның аңа ничек әзерләнгәннәре хакында Финзия Газизова. Чиполлино маҗараларында төп рольне кыз кеше башкара. 6 ел эшләү дәверендә Резидә Сәләхова беренче тапкыр малай булып уйный. Балалар өчен уйнарга авыр икәнлекләрен артистлар яшерми. Ул күзе кай тарафка төшсә, шул якка китте дип әйтергә мөмкинсең. Ә балаларга юк. Син балаларга аңлатырга тиешсең. Күзе кай тарафка төшсә, шул якка китте. Ягъни төгәлрәк эшләргә. Шуның белән читендә бу эш. Балаларга уйнау. Аларны алдап булмый. Алар һәр нәрсәне сизеп, күреп, белеп торалар. Син теге кем әйткәндәй, фальшивишме, әллә син чын күңелеңнән уйныйсыңмы? Әкиятте тере музыка, ансамбльдәгеләр яшел чәбакчасын хәтерләтә. Барысы да үсемлек киеменнән. Италия музыкасы татарча вариантта яңгырый. Италия сүзләрендә ижик басымнары икенче төрле. Шуңа күрә аны татарча җырлау бераз теге авырак булды. Чөнки вокаль распевларны үзгәртергә туры килде. Акцентларны әлбәттә без калдырдык, ә менә распевлар икенче төрле булды инде. Шул ягыннан гына кыенлыклар. Булай инде музыкаль материал ул бик бөтен кешегә мәгълүм булган. Bütün аны һәр балалар да белә, чөнки бу инде үткән гасырның хитларын. 6 артист 12 роль башкара. Яшь режиссер Резидә Гарипова тавышка игътибар биргән. Һәр рольдә үзгә яңгыраш. Мәсәлән, Помидор булайрак сөйләшә. Сөекле халкыбыз, мәрхәмәтле хушыбыз. Шулай ук адымнар әкренәйтелеп бирелә. Гади генә гаиләдән булган дуслык, тугрылык төшенчәләрен иң кадерле дип санаган батыр малай Чиполлино сәяхәте вакытында төрле геройлар белән аралаша. Мәсәлән, Виноград ролен оста башкарган Илфа Хафизовка хәтта грузин акценты белән сөйләшергә туры килә. Суган малае маҗаралары яңа ел бәйрәменә махсус куела. 20 декабрьдән аны көн саен тамаша кылып булачак. Финзия Газизова, Айбулат Адуллин, Яңа гасыр.